Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala'ga eksiz maqtovlarimiz, hamd sanalarimiz bula kursun. Aның Rasuli elçisi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge yüreklerimizden çıkan salavat şerifelerimiz erişsin. Allah Subhanahu ve Teala bizning qilgan gunohlarimizni kechirib, qilgan ibadetlerimizni qabul qila kursun. Dünyalıkta dünya baxti, ahirette ahiret baxitlari nasiplar eylesin. Muhterem kardeşler, indi bugün sizlerle ketesi sözümüz bulur. Yumşaklık, mihriban şefkat turunda. Garipçe indi ol rifq deb atalar şulay bit. Rifq yumşaklık. Bar merhamet degan söz şulay bit. Mihriban degan söz var, şefkat degan söz var, rahmet degan söz var. Bar rifq. Bular şas sözler, lekin bir azraq ayrılalar alar мәгънәсе буенча. Rifq yumşaklılık bu münasebetdagi yumşaklılık. Rahmet degende o kübrek көңелдән чыккан хис, rahmet. Әмінә инде rifq ул yumşaklılık münasebetde. Мәсәлән, ниндидер әйбергә рәхмәт белән карагыз дигән сүз, димәк күңелең yumşaклылыгы белән кара дигән сүз. Син ул әйбергә münasebet бөтенләй булмаска мөмкин, ягъни аралашмаска мөмкин. Әмма rifq дигән сүз, димәк ул инде кагыла аралашкан вакытта, мөгамәлә кылган вакытта yumşaклылык. Сөйләгән сүз, эшләгән эш шулай бит. Булар yumşaklılık турында сүз бара. Muhterem kardeşler, bilgənibizcə Peyğəmbərimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizning indi münasebetlərində иң yumşaq kişilərdən була. Ул һәр бер кешенең күңеленә керерлек итеп, матур сүз табып, yumşaклылык белән мөрәҗәгать итә. Һәм гомумән алганда, сез үзегез дә беләсез, yumşaклылык белән катылыкка караганда бик күп эшләрне эшләргә мөмкин. Мәсәлән, бер үк әйберне эшләргә мөмкин төрлечә. Әйтик, мәсәлән, машинаны батка битне, машина бата. Машина баткан вакытта әйтергә кирәк. Әгәр сез башка артыннан машина әткән вакытта чабып килеп төртсәгез машинага, машина янчелә. Чыгып китә, баткан җиреннән, яки янчелә. Ләкин әкрен генә килеп бетсәгез, машина янчелми, чыгып китә. Нәтиҗәсе шул ук. Чүкечне дә шулай ук. Әгәр дә без әкрен генә салсак, берәр җиргә, буяу кырылмый, салган җирне. Ләкин истән ыргытсак булай иттереп, янчелә, буяу кырыла. Бер үк эш эшләнә. Бер үк эш эшләнә, мөхтәрәм кардәшләр, ләкин нәтиҗәсе төрлечә була. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, бер сүзне әйткән вакытта, бер эшне эшләгән вакытта төрлечә эшләргә була. Әмма нәтиҗәсе бер үк булырга мөмкин. Менә шуңа күрә дә yumşaклылык белән эшләгән вакытта нәтиҗәлерәк була һәм зыян килми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шуңа күрә гел yumşaклылык белән мөрәҗәгать итә торган була күп өлкәләрдә. Вагыз сөйләсә дә, кешегә насихат бирсә дә, хәтта кабатлап аннан сорасалар да, ул yumşaклылык белән әйтә торган була. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, безгә дә үз ара yumşaклылык дигән әйбер кирәк мөселманнарга. Чөнки безнең күңелебез шуны ярата. Һәм шушы yumşaклылык булмау аркасында күп мөселманнардан күңеле бизә. Мәчеткә йөрисләре килми башлый. Мөселманнар белән күрешәселәре килми башлый. Күбесе шуннан зарлана. Мөселман дине, ислам дине хак дин. Моны син берничек инкар итә алмыйсың. Ләкин инде мәчеткә килеп кергәндә, берәр бабай сине каты сүз белән каршы алса, син инде ул хаклыкны читкә куеп торып, мин монда бүтән килмим дип чыгып китәсең. Әлбәттә, мөхтәрәм кардәшләр, бу безнең динебезгә зыян китерә. Һәм күп кешеләр шуннан зарланалар да. Менә шуңа күрә дә yumşaклылык дигән хис безгә, үзара мөселманнарга, һәм инде әлбәттә кемнәр беләндер мөгамәлә кылган вакытта бик кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның мисалында карасак, берсендә анабыз Айша
Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям белән яһудлар яныннан китеп бара. Һәм яһудлар аңа әйтәләр: "Әссәламу алейка" диләр. Әссәламу алейка дигән сүз бар. Ул белән әссәламу алейка. Бу сәлам бирү. Сиңа сәлам булсын ди. Л хәрефен чиреп калдырсаң, әссәму алейка дигән сүз агу дип тәрҗемә ителә. Сәм агу, сәлам. Тынычлык, сәлам, сәм агу була. Һәм инде яһудлар каламбур сүзне уйнап, махсус рәвештә Л хәрефен чиреп калдыралар. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлламгә рәнҗетергә теләп, мыскыл итәргә теләп. Әссәламу алейка диләр. Сиңа агу булсын диләр. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәллям нәрсә ди? Ва алейкум ди. Сезгә дә ди. Сезгә дә ди, һәм шуның белән бетте. Шыпырт кына, тыныч кына ва алейкум дип әйтә дә китеп бара. Гайша анабыз моңа түзми. Һәм нәрсә ди? Ва алейкумуссәм ва лаънатуллаһи ди. Сезгә дә Аллаһы Тәгаләнең агуы булсын һәм ләгънәте булсын ди. Чөнки аның ирен шундый мыскыл итәләр, шулай бит инде. Аның ире шыпырт кына, тыныч кына җавап бирде. Хәзер Гайша анабызның күңеле түзми моңа. Алар өчен Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәллям өчен җавап бирә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәллям әйтә: Аллаһы Тәгалә йомшаклык ярата ди һәрбер әйбердә дә ди. Ягъни кирәкми ди алай иттереп алар белән тавышланырга ди. Аллаһы Тәгалә йомшаклык ярата ди. Айша анабыз әйтә: "Син ишетмәдеңме аларның нәрсә әйткәнен ди?" Алар бит мыскыл итәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәллям әйтә: "Ишеттем ди. Мин бит аларга сезгә дә шулай булсын дип әйттем ди. Шул җитә ди." Ягъни монда арттырырга кирәк түгел ди. Хәтта кычкырышкан вакытта да, сиңа начарлык теләгән вакытта да артыгын кылынырга кирәкми. Кычкырышкан вакытта кычкырышу ничек килеп чыга? Берсе килә дә сиңа кычкыра. Шундый ук тавыш белән син дә кычкырасың аңа. Шундый ук сүзләр белән. Тегесе синнән арттырырга теләп, тагын да тавышын күтәрә һәм сүзләрне дә катырагын куллана. Син дә хәзер шулай ук тавышыңны күтәрәсең, тагын сүзне катырак кулланасың. Шулай итеп килеп чыга кычкырышу. Бер-береңне мыскыл итү килеп чыга. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәллям янына кеше кычкырышып килсә дә, аңа шыпырт кына, йомшак кына җавап биреп, уларны тынычландыра. Су сипкән кебек. Өстенә су сипкән кебек. Килә, кызып килә кеше шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәллям йомшак кына әйтә, теге кеше тынычлана, суына. Менә шуңа күрә дә инде бу йомшаклыкның көче зуррак, кычкырышуга, акыруга караганда һәм катылыкка караганда. Гадәттә безгә каты итеп җавап бирергә нәрсә кымачаулый? Нәрсә дөресрәге булыша дип әйтик инде. Нәрсә этәрә? Бу тәкәбберлек. Нәрсә ул миңа кычкыра соң әле? Кем булды соң әле ул шуның кадәр? Тегеләй булай. Менә шуның белән без инде кызып китәбез. Әлбәттә, күңелдәге эш бер хәл. Ләкин инде күңел белән без эшлибез, халыкны сәтергә тырышабыз. Ә менә тышкы яктан да шушы йомшаклык бик кирәк нәрсә, мөхтәрәм кардәшләр. Чөнки йомшаклык белән син күп кенә файдалы эшләрне эшли аласың һәм син нинди генә булсаң да шулай бит. Сиңа начар сүз әйтә алмыйлар. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәллямның дошманнары да аңа начар сүз әйтә алмаганнар. Менә хәзерге вакытта Индиядә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәллямны мыскыл итәләр. Мин белмим. Менә аңламыйм ул нәрсәне, теге үлгән кеше, ул бит вафат, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәллям. Аны мыскыл итүдән алар ни ләззәт табалар, мин шуны аңлый алмыйм. Алар нәрсәгә ирешмәкче булалар? Аны сәясәтчеләр бит әле, дәүләт кешеләре эшли моны. Нинди ләззәт табарга телиләр алар? Я инде Швециядә манда бер Коръән яндырып йөри шулай бит инде. Мөселманнар ягына урамга чыга да Коръән яндырып йөри. Ул нәрсә күрсәтмәкче, нәрсә аңлатмакчы була? Ул аңлашылмый менә бу гамәле. Ул нинди рәхәтлек, нинди ләззәт бирә ул? Аңлашылмый. Әгәр дә алар укып карасалар Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәллямның тормышын, аңа бәйләнерлек, авыр сүз әйтерлек алар бер сәбәп тә күрмиләр. Абсолютно бер сәбәп юк анда. Менә монда ул шулай дип әйткән, менә монда болай мыскыл иткән, тегеләй болай дип бер сәбәп тә күрмиләр, мөхтәрәм кардәшләр.
Өйрәнеп карасалар, алар шаккатып, киресенчә, кара әле, бу бит кеше шундый йомшак булган, шундый мехрибанлы булган дип кенә нәтиҗәгә килергә мөмкиннәр. Башка нәтиҗә юк. Шуңа күрә бу сүзләр алар мыскыл итү генә түгел, бу сүзләр ул ялган сүзләр. Быктан сүзләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә карата әйтелгән. Менә шулай итеп, инде мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм тормышында без андый әйберне күрмибез. Һәм без дә аннан үрнәк алырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үзен мыскыл иткәндә, ул ничек йомшак җавап бирсә, без дә шулай йомшак җавап бирергә тиешбез. Без дә шулай. Кувейт нишләде? Шушы Индиядә нитә башлагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм мыскыл иткәч, Кувейт нишләде? Кибеттә товарларны, Индиядан килгән товарларны җыеп алдылар да сатмыйбыз диделәр. Булды ди, йомшак кына. Беркемне мыскыл итмиләр, бер индусны да мыскыл итмиләр, шулай бит. Мыскыл итмиләр, аларның аллаларын да, миллионнан артык аллалары бар аларның. Берсен дә мыскыл итмиләр, товарларын җыеп алдылар да, безгә сезнең товар кирәк түгел, рәхмәт. Шуннан соң, шушы хәлдән соң Индиядагы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм мыскыл иткән сәясәтчеләрне кулга алдылар шундук. Үзләре кулга алдылар. Полициягә китерделәр. Аңачы мыскыл итсеннәр, бернинди сүз юк шулай бит. Ләкин әгәр дә мөселманнар шунда тавыш гауга чыгарса, катырак шулай бит кычкырып йөри башласалар, мөселманнарны тагын террористлар, экстремистлар дип инде игълан итәләр. Менә шуңа күрә дә, әлбәттә, безгә дә, үзара да, мөгамәләдә дә күрсәтергә кирәк шушы мөхтәрәм кардәшләр, йомшаклыкны һәм аңлатырга кирәк. Сезнең әйткән сүзләрегез, алар урынсыз, нигезсез. Нигезсез. Әлбәттә, без риза түгел, әлбәттә, безнең ачу килә. Ләкин без сезнең ысулларны кулланмыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм алар дәрәҗәсенә төшмәгән. Аны мыскыл иткән кешеләрнең дәрәҗәсенә төшмәгән. Сез беләсез, ялата торган бер хәлне шулай бит. Ялата торган хәл. Аны тыңлаган саен елыйсы килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм базарга барып, бер сукыр яһүдне ашата торган була. Ишеткәнегез бар шулай. Көн саен барып ашата ул аны. Бу яһүд базарга нәрсәгә чыга? Сукыр, аның эше юк. Көн саен базарга чыга да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне сүгә. Менә Мөхәммәд дигән кеше бар, аңа иярмәгез, ул ялганчы, ул пәйгамбәр түгел, тегеләй булай дип сүгә. Аның эше шундый була. Кешеләргә шулай иттереп пропагандист. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шуны көн саен килеп ашата, үзенең кем икәнен әйтми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм вафат булгач, аның эшен дәвам итәргә тели Абу Бәкр радиллаһу анһу. Ул әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм эшли торган берәр эш бар идеме ди? Бар ди. Сөйлиләр, бу шул кешене ашата иде ди. Ул да барып ашата. Ул да әйтми үзенең кем икәнен. Теге яһүд сукыр сорый, син кем ди? Мин сине ашаткан кеше ди, юк ди, син икенче кеше ди. Теге кешенең ризыгы тәмле, кулы йомшак иде ди. Син ул кеше түгел ди, син икенче кеше ди. Абу Бәкр елап җибәрә. Сине ашаткан кеше ул безнең Расулыбыз Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм иде ди. Ул вафат булды ди. Бу яһүд елап җибәрә. Мин көн саен аны чыгып сүгәдерим, ул мине көн саен килеп ашата иде ди. Һәм иман китерә. Бу чын пәйгамбәр икән ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең иң киң күңелле булуы шулай ук. Яның йомшаклыгы кешеләргә карата, хәтта дошманнарына карата. Инде мөселманнарга карата әйткәндә юк. Менә әлбәттә, үзара да безгә шушы мөхтәрәм кардәшләр бик кирәктер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Гайша анабыздан килә бу хәдис. И Гайша ди, "Мен угтия хаззаху мин ар-рифqi" Әгәр дә берәр кешегә йомшаклык бирелсә ди, "Фақат угтия хайрад дөнья вал ахира" ди. Йомшаклык бирелсә, ул кешегә бирелгән була дөньяның да, ахиратның да байлыгы ди. Хәерлесе бирелгән була ди. "Ва мен хуррима хаззаху мин ар-рифq" Әгәр дә кемгә кем шушы йомшаклык мәхрүм ителгән булса кеше ди, йомшаклыктан ди. Фақада мин хайрид дөнья вал ахира ди. Ул ди дөньяның да, ахиратның да байлыгын югалтыр ди. Әгәр кешедә йомшаклык булмаса.
Йомшаклык булган кешенең дуслары күбрәк була. Балалары аны күбрәк ярата. Хәтта хайваннар да аңа яхшырак карыйлар. Шушы йомшак кешегә. Мәчеләр, этләр шулай бит, алар да йомшак кешене яраталар. Әйтик, мәсәлән, Кабил белән Хабил була. Кабил Хабилне үтерә, беләсез шулай бит. Хабил шөгыльләнә хайваннар белән, Кабил үстерә үсемлекләр. Ни өчен? Хабилнең күңеле йомшак була, шуңа күрә ул хайваннар белән эшли. Хайваннар аны ярата, ул да хайваннарны ярата. Кабилнең күңеле каты була. Шуңа күрә ул җан ияләре белән эшләми, ул үсемлек белән эшли. Үстең дә үсә, чәчтең дә үсә ул. Хайван белән алай гына булмый. Хайван янына кергәч, сыер сабыксаң да син, ашатсаң да шулай бит, кирип сөйләшәсең. Сүз әйтәсең, сыпырасың, яратасың шулай бит. Хайван да шуны ярата. Шуңа күрә каты күңелле кешеләр хайваннар белән эш итә алмыйлар. Хайваннар аларны яратмый, алар алар гомумән яратмыйлар тереклекне. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, йомшаклык ул һәрбер нәрсәдә дә бәрәкәт бирә. Дөньяда да, ахирәттә дә, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ахирәттә нинди бәрәкәт бирә? Кем йомшак булса, Аллаһ Тәгалә ул кешегә карата йомшак була. Шуның белән үк Аллаһ Тәгалә кайтарып бирә. Менә шулай итеп, әлбәттә, тагын бер кат кабатлыйм. Менә шушындый матур хисләрне үзебездә булдырсак, күңелләребездә җылылык күбрәк булыр иде, бер-беребезгә күбрәк тартылыр идек, мөхтәрәм кардәшләр. Инде иншаллаһ русчада сөйләп китәрбез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о таком качестве человека, как мягкость, ар-рифк. Мягкость. Порой нам не хватает мягкости. Да не то, что порой. Очень часто не хватает. Иногда я вот пересматриваю старые фильмы. Ну, до 80-х, до 60-х годов там бывают фильмы. И сравниваю диалог, который они там ведут, с диалогом, который ведут в современных фильмах. И вы замечаете, что наши слова намного уже сократились. Например, когда ты хочешь кого-то позвать, как ты ему к нему говоришь? Иди сюда. Иди сюда, ты говоришь. Или идите сюда. Буквально 50 лет назад так бы не сказали. А 100 лет назад вообще сказали бы: если вас не затруднит, не соизволите ли вы подойти ко мне? Хотя стойте, я сам к вам подойду. Но это долго, да? Понимаете? Но когда так говорят, чувствуете, что что-то меняется, да? Меняется что-то, ты совсем по-другому относишься уже. Поэтому, конечно же, в словах и в делах, так скажем, сейчас не хватает мягкости, потому что чувства, они сейчас на втором месте. На первом месте результат, дела. Это связано с капитализмом. Потому что самое главное – это прибыль. А как достигается прибыль, какими жертвами – это не важно. Это результат капитализма. Поэтому идет выгорание человека. Человека просто используют ради результата. В исламе, дорогие друзья, такого никогда не было, чтобы человека использовали ради результата. Потому что у нас, для мусульман, само по себе продвижение до цели – это уже вознаграждаемое дело. То есть, если человек стремится к цели и что-то делает, и не достиг этой цели, то в любом случае он попадает в рай, потому что он идет к этой цели, он стремится. И поэтому, дорогие друзья, если посмотреть на пророчество пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, при жизни, как таковой, он государство не основал. То есть институт государства с судьями, там, с главой государства, с налоговой системой и так далее, он это не основал. При жизни. При жизни он Коран в одну книгу не собрал. При жизни акиду, фикх и так далее он не разделил. При жизни ничего этого не произошло. То есть
он не достиг тех целей, которыми мы сейчас пользуемся, по сути. Но он заложил такой фундамент, что этого потом достигли его преемники. Хуляфа ур-Рашидин. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи сказал: «Алейкум бисуннати ва суннати хуляфа ур-Рашидин». Я оставляю вам свое наследие сунну и сунну моих праведных халифов, чтобы они продолжали в том же духе дело посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И поэтому, дорогие друзья, не бежите вперед телеги и не спешите. Если вы хотите сделать что-то, вам кажется, это можно сделать побыстрее, но жестче немножко, да? Не надо. Попробуйте сделать это помягче, подобрав слова, подобрав место там и так далее. Можно на улице поговорить с человеком, а можно сказать: а можно тебя пригласить вот сюда, давай присядем и так далее, да? И, соответственно, уже другой эффект будет иметь. А я, наоборот, боюсь таких слов. Когда мне говорят: вот я бы хотел с вами поговорить, давайте вот сюда я вас приглашаю, я сразу же настороженно. Сейчас что-то будет. Для меня, конечно, это наоборот. Но людям нравится, когда к ним оказывается внимание. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, всегда говорил, что мягкость – это хорошо в любых делах. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Расуль акли багдаль имани биллях мударатун нас. Ваттаваддуду илейхи». После того, как человек уверовал, основой в делах является что? Основой в делах – это основой разума, это общение с людьми и мягкость к ним. Таваддуд – это значит любовь к ним. То есть мягкое отношение, хорошее отношение с ними. Основа разумная, разума всего. И человек не погибнет, если он с кем-то посоветовался. Совещание – это мягкость. То же самое делается дома с женой. Например, если вы с женой посоветуетесь, ей это очень понравится. Она себя почувствует человеком. Вы уже, конечно, изначально все решили. Это ничего не меняет. Но с женой вы советуетесь. Вот как ты считаешь, вот, если я возьму вторую жену? Да? Хорошо это или плохо? Она что скажет? Ну, не знаю, сам решай, да, там. Или она скажет: я против, конечно же. Ну, ты посоветуй. Ну, ты же уже решил. Просто советуешься теперь. Или ты говоришь там: вот, хотите что-то купить. Хотите куда-то съездить, например, и так далее. Жене говоришь: вот, как ты думаешь, если мы съездим в Турцию, отдохнем, да? Она говорит: было бы хорошо. Было бы хорошо, но денег нету. Вот когда деньги будут, обязательно съездим. Понимаете? Она, может, и ходила и мечтала, что в Турцию там все едут в Турцию, но она не знала, что у вас нет денег. Она же думает, что муж всегда богатый, что деньги там куры не клюют, что он скрывает доходы там и так далее. А тут ты с ней поговорил, и уже ей приятно. А вот он посоветовался и так далее. Вместе приняли решение не ехать. Да. Поэтому человек не погибнет, если он будет совещаться. Ничего не произойдет. И с детьми также, дорогие друзья. Вот когда подрастают дети, с 10 лет где-то уже надо с ними совещаться. Не так просто я решил, а посовещаться. Вот, если что-то делаете вместе даже во дворе. Скажи: вот как ты считаешь, вот покрасим фасад белый цвет, это нормально будет? Тебе понравится? Знаете, он как себя почувствует? О, с его мнением считаются, да? Даже если ты решил покрасить его в белый уже давно, скажет: нет, мне нравится розовый. Ну, если девчонками вы советуетесь, мне нравится розовый. У меня дочка говорит: я хочу розовый автомобиль. Я говорю: ты же его не продашь никогда. Зачем тебе, говорю, розовый автомобиль? Ну, вот мне нравится. Альхамдулилля, что с завода таких цветов нет. Потому что они даже понимают, что это глупость. Это глупость. Поэтому
Ты говоришь, да, было бы хорошо розовый, но у нас белый. Все. Поэтому, но это им понравится, дорогие друзья. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил, человек не погибнет от того, что он посоветуется, даже если он не примет их мнение, но зато его будут любить. Как будто бы он будет хорошим, советуется. وَمَا سَعَدَ رَجُلٌ بِاسْتِغْنَائِهِ بِرَأْسِهِ. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, и человек не будет счастлив, если единолично будет принимать решения. От этого счастья не прибавится, говорит. От этого, да, он подумает, что он такой главный, хороший, важный. От этого, говорит, ничего не прибавится. Дело в том, что погибель больших компаний и больших людей всегда идет от того, что они начинают думать, что они всегда правы. Погибель идет оттуда. Всегда. Сначала компания развивается, потом начинается резкий убыль. Потому что развивается, человек начинает думать, там директор какой-нибудь начинает думать, что он все знает, он достиг всех этих успехов там и так далее, и перестает совещаться, принимать единоличные решения. И все. Идет потом уже под откос. Поэтому, говорит, счастье от этого не прибавляется. Если, говорит, Аллах хочет погубить человека, первое, что он губит в этом человеке, его мнение. То есть Аллах, как губит человека, не дает ему испытаний, ноги не ломает, а дает ему другое мнение, насылает другие мысли. И что получается? Человек начинает ошибаться и сам себя уже губит. Хорошие люди в этом мире, хорошие люди в этом мире, они хорошие и в ахирате. А плохие люди в этом мире, они плохие и в ахирате. Поэтому, дорогие друзья, если вы ведете себя определенным образом в этой жизни, то в ахирате будет так же. Соответствующее вам отношение и положение. Если вы хотите, чтобы с вами обращались тактично, грамотно, мягко, уважительно, значит, приходится и самому так делать. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, даже будучи самым мягким и тактичным, и то, вот видите, на него идут нападки постоянно. Его обвиняют, в чем только его не обвиняют. Какие только карикатуры не рисуют там, да? А если бы он был жестким? На это Аллах Тааля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, фабима рахматин мин Аллахи линта лахум, валяу кунта фаздан галитал кальби ланфадду мин хаулик. Мы сделали, говорит, тебя мягким, говорит Аллах Тааля. Ты был мягким и милостивым к ним, то есть к людям. Если бы ты был грубым, жестокосердечным, то они бы от тебя отвернулись. То есть за тобой бы не последовали. Какую бы истину не нес человек, если он жесткий, если он жестокий, грубый, за ним не пойдут. И это проявляется в сектах. В сектах несут полнейшую чушь и ахинею, но мягко. И поэтому туда люди следуют, особенно женщины. Они любят эту мягкость и так далее. Я же говорю вам, уже рассказывал, я вообще был в шоке, как бог Кузи, да, вот, например, был такой человек, Кузи его настоящее имя не знаю, Кузи его зовут, да, бог Кузи он себя называл, богом называл, и у него были последователи. Но как в 21 веке можно называть даже твоего современника, своего там соседа, человека, которого ты знаешь, богом? Как можно его богом называть? Поэтому неважно, что ты несешь, истину или ложь, но если ты говоришь это определенным способом, всегда найдутся последователи. А если ты истину будешь говорить мягко, то последователей у тебя будет гораздо больше. Гораздо больше людей тебя будут слушать. Поэтому, дорогие друзья, и пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, нам постоянно это и говорил. Также Аллах Тааля, и пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Инна Аллаха Тааля рафикун юхиббур рафик». Аллах Тааля, говорит, мягкий и любит мягких. «Югди аля рифки ма ла югди аля лгмф». И Аллах Тааля дает мягкости, благодаря мягкости то, чего не дает грубым. Или тем, кто обладает грубостью. То есть они более выгодном, высоком положении эти люди находятся. Также, дорогие друзья, от Аиши радийаллаху анха передается вот про мягкость, когда я вот готовился, я видел много хадисов от Аиши радийаллаху анха.
Видимо, либо был такой период, либо пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорил своей жене Аише быть помягче. Вообще, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, разные советы давал разным людям. То есть, когда к нему приходил человек, он говорит, ля тагдаб, ему говорил, ты не сердись, не гневайся. Кому-то говорит, побольше ночных намазов читай. Кому-то говорит, побольше уразу держи. Кому-то говорит, побольше Коран читай. То есть, его советы, они были обращены иногда прям к личности. И через это, конечно, мы тоже себя уже берем знания. Каждому человеку чего-то не хватает. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, вот про Айша, радийаллаху анха, много говорила про мягкость. Почему? Был случай однажды, она погоняла свою верблюдицу, била ее, чтобы она быстрее шла. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, мягче, мягче, говорит, не надо бить. Так животные, говорят, мягче надо, поласковее. То есть даже животные любят мягкость, любят доброту. Потому что одно и то же дело, оно может быть, точнее, одно и то же прикосновение может быть разным. Если ты прикоснулся ладонью вот так вот к человеку, да, погладил, как приятно. А если ты этой ладонью пощечину дал, уже неприятно. Хотя та же ладонь, та же щека, то же прикосновение. Как будто бы все то же самое, но законы физики разные. Поэтому, дорогие друзья, слова то же самое. Можно по-разному вот так вот применять это все дело. Итак, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, если, говорит, Аллах Тааля хочет добра какому-то дому, то дает в этом доме мягкость. То есть эти люди мягкие будут друг к другу. Если Аллах Тааля хочет добра этому дому, этой семье, они будут друг к другу ласковые и мягкие. А если, говорит, взять, что мягкость – это какой-то нрав, так скажем, да, то вы не найдете лучше нрава, чем мягкость. А если глупость или грубость возьмете, как бы этот нрав, так скажем, да, то это самый худший нрав для людей. Говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Значит, если хотите, чтобы в вашем доме царил мир и доброта, надо, значит, немножко поменять отношения, даже в доме. Иногда бывает, люди жалуются, вот отношения с женой не те, с детьми не те, там и то, и сё, там и так далее. Значит, вот Аллах Тааля нам дает совет. Будьте помягче дома, и все наладится. По отношению к детям, по отношению к жене, по отношению к мужу, так скажем, да, и уже совсем другие отношения будут. Потому что когда мягок человек, тяжело к нему относиться жестко. Тяжело. Потому что человек, он обычно вот как с отражением работает. Если ему улыбается, он тоже улыбается. Если его уважают, он тоже уважает. Обычно вот так. И поэтому, если мы являемся источником мягкости, добра, улыбок, то, соответственно, мы можем этим заразить наших окружающих. Друзей, знакомых и так далее. Вот пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, дает нам такие советы. Также пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, что и мягкость в чем бы ни была, она, говорит, украшает эту вещь. В чем бы ни была мягкость. В управлении, в обучении, так скажем, да? Когда вот преподает преподаватель или управляет какой-нибудь управленец, в чем бы ни была мягкость, в любом случае принесет только хорошее. Даже когда машину чините. Я однажды тоже пошел, ступичный подшипник надо было поменять. Сняли, стопорное кольцо там не снимается. Пришел там мастер, сидит, повшикал там этим ВДшкой, туда-сюда, немножко почистил, потрогал, опять попшикал туда-сюда. Я сижу и жду. Я говорю, ну что, не выходит, что ли? Говорит, сейчас, подожди, говорит, аккуратно, говорит, мягче, говорит, надо. Надо подождать, чтобы жидкость впиталась там туда-сюда. Все, потом вытащил и сохранил все оригинальные элементы. А можно было кувалдой. Хрясь! И все вылетает. Но надо менять уже.
надо менять. Уже иди за этой запчастью, иди за этой запчастью. Здесь сорвал болт, здесь клемму, здесь еще что-то, здесь еще что-то. В чем бы ни была мягкость, всегда, говорит, это украшай. Даже в работе с железом даже. В любом месте. Вот и поэтому, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, дает нам такие жизненные советы. То есть эти советы, они не только в бумагах, в истории там, да, или в чем-то. Эти советы помогают нам, даже когда мы гвоздь заколачиваем на самом деле. Если правильно применять советы шариата религии. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم والجواد الكريم وسميع الدعاء.